Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Дөнья азан укый. 14 гасыр әүвәл яңгырады кинәт тәкбир бер көн җиһанның түрендә. Күкләр һәм җир, кешеләр һәм фәрештәләр хайран булды, тынга калды урман, чишмәләр дә акмый тыңлады. Сөйли, галәмнең әфәндесе хәзрәте Мөхәммәдкә бишеклек иткән күкләр гүзәле, безнең зәңгәр планетабыз. Соңыннан һич киселмәде, тәкбир яңгырады, көннәр, еллар буе күтәрелде манаралардан. Зәңгәр планета телгә килде дә әйтте: Мин шуның өчен яратылдым. Күкләрдә, кыйтгаларда һәм диңгезләрдә сакланган сансыз барлыклар аны исбат иттеләр. Әйе, диделәр, яшәүнең теле белән, үз телебез белән әйткән нәрсә хактан башкасы түгел. Кечкенә зәңгәр планета үз өстендәге сансыз барлыкларга тәрҗемәче булды. Җиһан тирәнлекләренә тугры тавыш бирде. Әшһәдү ән ла илаһа илляллаһ. Әшһәдү ән ла илаһа илляллаһ. Бу җир шарыбызда һәр мизгел бер урында кояш чыгар, башка урында баер. Һәр мизгел дулкын-дулкын азан тавышлары дөньяга бер-бер артлы таралыр. Һәр көн дөнья миллионнарча тел белән җир һәм күкләр Раббысының берлеген һәм бөеклеген яңгыратыр күкләргә. Һәр көн үтеше белән Галәмнәр әфәндесенең хаклыгына миллионнарча тапкыр шаһитлек итә. Һәр көн 20 миллион чакрым юл буенча тәүхид тавышларын чәчеп әйләнгән дөньяны галәм йолдызларның күзе белән күрер, фәрештәләрнең колагы белән ишетер. Кешеләр ул тавышка иминлеккә таба йөгерер. Өлкәләр һәм кыйтгалар саф-саф булыр Раббысының хозурында. Сафлар нәүбәтчесе бер-берсенә хәбәр итәр кояш артыннан. Азанның берсе бетмәстән башланыр башкасы. Бер сәгать кебек эшли дөнья, кан тамыры тибеше кебек алар, Аллаһу әкбәр диеп. Билдәсез галәмнәргә ул тавышларның һәммәсе яңгырар бер симфония булып. Көн чыгыштан, көн батыштан, үткәннән һәм киләчәктән күтәрелгән азан тавышлары һәммәсе бергә ишетелер шул тарафларда. Дөнья хөр тавышлы, гүзәл авазлы бер азанчы булып әйләнер Раббының җиһанында. Тәкбирсез бер адым юл үтмичә аның исеме очар, шаһитлеген аңа бирер, күкләргә игълан итәр. Әшһәдү әннә Мухаммәдәр Расулуллаһ. Әшһәдү әннә Мухаммәдәр Расулуллаһ. Хәйя галәс-салаһ. Галәмнең Раббысына, күкләрдә һәм җирдә дәлил эзләүчеләр, планетабыз өстендә яшәүчеләр бу хөр һәм гүзәл авазга колак салсыннар. Бу дөньяда һәр тын алышыбызда меңнәрчә тел белән бергә үзенең бөеклеген шаһит иттергән башка берәрсе бармы?